Ган Анас ибн Малик кала жаа шейхун юрид юриду наби саллаллаху алейхи ва саллям. Анас ибн Малик әйтә, бер вакыт бер олы яшьтәге кеше, ягъни шейх, пәйгамбәребез янына килергә тели, якынаерга тели. فأبطأ القوم عنه أن يوسغوا له. Һәм аны кешеләр, ягъни аңа кешеләр урын бирергә теләмиләр, ягъни бу кешене кертергә теләмиләр. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям моны күргәннән соң бу хәлне әйтә, сабыйларга сабыйларга ихтирам, ягъни күрсәтмәгән, сабыйларга рәхим, шәфкать күрсәтмәгән һәм олыларга ихтирам күрсәтмәгән кеше бездән түгел диде. Бездән түгел, ягъни мөселманнардан түгел диде. Шуңа күрә ислам, ислам ул гаделлек дине. Гаделлек дине. Ислам динендә һәр Аллаһ һәрбер кешегә үз урынын биргән. Бер кешене кыерсытып, золымлык китереп калдырмаган. Кечесенә дәген, олысына дагын, башкасына дагын, хәерчесенә дәген, баена, бөтен кешегә тигез. Сабыйның үз дәрәҗәсе, олы кешенең үз дәрәҗәсе. Һәм әйтте, кем э, сабыйларны сабыйларга рәхим шәфкать күрсәтмәсә, олыларга ихтирам күрсәтмәсә, мондый кеше бездән түгел диде. Мондый кеше бездән түгел диде.